Татарстандағы тағын 255 ғаилә тұрақ һәм шәһәр тормышы ил күләм проекты бойынша яңа фатирларға күченде. Алар Салауат көпірі тұрак комплексының Юсупов урамындағы йортында фатир ачкычларын алды. Фатир хуҗаларының шатлыгын безнең иҗат төркемендә ортаклашып кайтты. Шатлык куанычлары чиктән ашкан хуҗалар төзек яңа йорттан фатирларын карыйлар. Сергеевлар гаиләсе фатирны 3 ел көткән. Икенче балалары тугач, әтиәне янында яшәү җиңел булса да, үз куышлары кирәк иде. Яңа йорттан гаилә 85 квадрат метрлы 3 бүлмәле фатир алган. Сергеевлар Татарстанның башка йөз гаиләсе кебек үк торак һәм шәһәр мөхите ил күләм проекты буенча фатирлы булды. Барлык фатирларда төзек, кирәкле сантехника, электр плитәләре һәм янгын сигнализациясе датчиклары белән җиһазландырылган. 10 этаж, 3 бүлмәле, 86 квадрат. Үзебезнең семья. Хатыным, 2 балам, үзем. В дальнейшем көтәбез, чтобы автобуслар, юллар, бөтен әйберләр булсын, пробкалар булмасын инде. Allah'ın rahmeti olsun, isen sağ yaşarga nasip etse. Йортта шү үткәргечне куймаска булганнар, чөнки еш кына ул күселәр һәм таракканнар үрче урыны. Бу урын бушап калган. Хәзер монда балалар коляскалары, самокатлар һәм велосипедлар куярга мөмкин. Венера Кузьмина да яшәү шартларын яхшырткан, иркен якты фатирга күченгән. Моңа кадәр хатын улы белән кечерәк фатирда яшәгән. Хәзер инде хыялы чынга ашкан. Татарстанның 255 гаиләсе күптән көтелгән фатирларга күченде. Ел ахырына Салауат көпере микрорайонында тагын 9 йортны тапшырырга планлаштыралар. Шуңа күрә яңа торак алучылар әле тагын арта. Фарис Мөхәммәтов, Лилия Талипова, Рафкат Зияддинов, Татарстан яңалыклары.